Районыбыз йылдан-йыл моторлана, төзүкләнә. Бәләки авылларда да өр-яңа социаль объектлар калкып чыга. Иске Күктау авыл советы авыл биләмәсенә караган, бәләки авыллар исәбендә булган Ибрахим авылы халкы да шушы көннәрдә сөенечле вакыйга кичерде. Авыл халкының күптәнге хыяллары тормышка ашты. Авыл уртасында модульле, өр-яңа заманча фельдшер-акушерлык пункты ачылды. Бина сәламәтлек милли проекты кысаларында төзелгән. Чараны биләмә башлыгы Ратмир Мөбәрәков рәхмәт сүзләре белән сугарылган чыгышы белән ачып җибәрде. Ибрахимларның бәйрәм шатлыгын уртаклашырга район хакимияте башлыгы урынбасары Рәмил Хәертдинов килгән иде. Айруча зур сөенүен биредә озак еллар эшләгән Исәммәт авылы кызы, Ибрахим авылы килене, көн-төн дими авыл халкының сәламәтлеге сагында торган фельдшер Зәлия Саттарова белдерде. Мин Уфа медицина училищесын битеп авылга кайттым эшкә. 27 ел буе фельдшер-акушерлык пунктында эшләдем. Моңа чаклы фельдшер-акушерлык пункты искечә эшләнгән инде, су кермәгән, канализациялар юк. Менә бүгеннән башлап авылыбызга яңа модульный ФАП ачылды. Зур, якты, заманча җиһазландырылган. Кызыл тасма киселде. Аннары халык бер булып, зур куану хисләре кичереп, рәхмәтләр укып, фельдшер-акушерлык пунктының эшенә үтте. Андагы шартлар белән танышты. Фельдшер пункты иске мәктәпнең йортына бүлмәле. Менә эшләгән Зәлиябыз бик күпләрдән бирле эшләре килгәннән бирле шунда әйбәт мөгаллимәдә кешеләргә теле белән кешене дәвалай. Рәхмәт аңа. Менә безнең бәләкәй генә авылыбыз инде. Шушы авыл 30-нчы елларда барлыкка килеп немисләрдән калган улаймы. Шулай булса, авылны сүндермәенчә, авылның нигезен корытмаенча яшәгән олы кешеләребез бар. Алар инде пункт юллап, больница юллап әллә кайларга китә алмайлар. Безгә олы сөенеч инде менә шушы пунктның салулары, район вәкилләренә, бу проектны эшләгән кешегә зур рәхмәт. Менә шушы проект булмаһа, бугайында әле пунктларда булмас иде, төрле авылларда салына. Нык сөенәм инде мин шушы бәләкәй генә авылыбызның нурын сүндермәенчә, шушылай безгә поддерживать итеп, колхоз да бик нык поддерживать итеп, безнең фермаларыбыз бар, халкыбыз эшле, олы ветераннарыбызны хөрмәт итеп яшәйбез. Рәхмәт барсы өчен дә район вәкилләренә. Исән яшәһеннәр. Безнең үзебезнең Зәлиябез инде фельдшер ничә еллар хәзер һәр халыкның ничек сулавын белеп торган кеше ул. Аның һәр адымы безнең күз алдында, һәр көне күз алдында. Зур рәхмәт аңа. Исәнлек, саулык, гаилә бәхете булсын. Бәйрәмне район мәдәният йорты артистлары Айгөл һәм Дилнур Хасановлар музыкаль яктан бизәп алып бардылар. Авылдашлары Башкортстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Рәсидә Мустафина моңлы тавышы белән чараны тагы да ямьләде. Төзүчеләрнең тырышлыгы белән фельдшер-акушерлык пункты бик мотор, уңайлы, җыйнак, заманча килеп чыккан. Пациентларны кабул итү бүлмәсе, процедуралар кабинеты һәм башка бүлмәләре бар. Барлык җиһазларда яңа. Бүлмәләр якты, мотор. Авылның 72 хуҗалыгында 135 кеше яши. Шуларның 34-е пенсионер, 80-е эш көчендәге кешеләр һәм 21 балалар. Хәзер биредә яшәүче халык беренчел медицина ярдәмен яңа, заманча, чиста һәм җыйнак ФАПта алачак. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.